Туристик сувенир Бөтен Россия бәйгесендә курчаклар авторы Питрәчле Эльза Сагырова татар милли киеменнән киенгән мөселман курчагын тәкъдим итте. Курчак Коръән сүрәләрен, дугалар укый. Әлеге бәйгедә беренче урын яулап, Идел буе округының иң әйбәт сувениры дип табылды. Бүген курчаклар авторы Питрәч район башлыгы үтенече буенча яңа курчаклар иҗат итә. Алар районның 4 авылына хас диалектта сөйләшәчәкләр. Бу Питрәч, Күн, Крәшен сәрдәсе һәм Шәле авылында яшәүчеләрне тасвирлаучы курчаклар булачак. Там шалинка. То есть у нее фарточек, как у бабушек из сундуков, которые достают. Курчаклар татар һәм рус телендә сөйләшер дип көтелә. Татарлар һәр вакытта матур киенәләр, алъяпкычы, яулыгым сигүле. Она также расскажет про традиционные татарские блюда, она расскажет, что она татарка, что она любит свою нацию, она любит свою республику. Әлеге курчаклар Питрәчнең яшь йолдызчыгы төрле бәйгеләрдә катнашучы Аделина Мингазова тавышы белән сөйләшә. Я занимаюсь вокалом с 5 лет. Мне очень нравится петь. Когда мне предложили озвучивать кукол, я охотно согласилась. Для меня это новый полезный опыт. Киләчәктә Эльза Сагырованың яңа планнар. Ул Татарстан һөнәрчеләре ассоциациясенә керергә тели. Республика кунакларын һәм халкын традицион ярминкәләрдә үз курчаклары белән шатландырыр өчен.